Җәмәгать менә шул теге инде ике чыгарыш ясадым менә. Татарстан нинди хәлдә яшәгән. Урыс телендә ясасаң, аны тотырла, тотыналар бәхәсләшергә. Э, менә нәрсә клевещите на советское прошлое дип тотыналар. Белемнәре юк. Менә мин әгәр дә бер мөмкинлек булса, бер, бер ике сәгатьлекме, бер сәгатьлекме шулай утырып дискуссия. Мин аларга бөтен документлар чыгарып, гәзитләрне күрсәтеп, хатта кайсы әбиләрне чакыртып, ул вакытта яшәгән, авылда мәсәлән, ничә бала үстергән, ачлы-туклы яшәгән, доярка булып эшләгән, күпме хезмәт хакын алган. Һәммәсен мин шуны шулай китереп, дәлилләп утырырым, алар шунда нәрсә дип әйтер? Алар теге кайдан чыккан шул тотыналар. Менә яхшы яшәдек, яшәдек. Инде әйтәсем килә, укыдым хатта 64 елнымы Хрущев бит әнә рөхсәт биргән атырга. Халык бит мескен ашарына булмаган анда. Нәрсә ашарга эштә, эшләп биргәннәр алар. Новороссийск. Новочеркасск инде, Новороссийск дип бутыйм да тора инде. Новочеркасск шәһәрендә. Шундый хәл булган бит алар. Аларга теге расценкаларны төшергәннәр, а шул ук кибетләрдә бәяләр үскән. Хрущев. Ничек ул вакытта по просьбам трудящихся дип шулай дип язалар. Мескеннәр алар шунда, Новочеркасскта. Э, шул бит директорына мөрәҗәгать иткәннәр, ашарыбызга юк. Хәл, хәл юк эшләргә дип. Ул анда инде корсагын үстереп, майлы корсагын э, шул теге артык симезлектән чыдый алмыйча теге инде директоры әйткән инде э, ит булмаса ливер колбаса алыгыз да ашагыз дип шулай дип мыскыллаган. Шуннан соң инде э, шунда Мәскәүдән Хрущев карагыз, ул бер ягыннан мин инде теге ул э, күп кешене алар шул теге азат итте, тегеләй болай дип, анда яхшылыкларын итәм, демократия, э, чөнки иреклек булды. Э, язучылар, шагыйрьләр күбесенә нитек мөмкинлек ачылды дип күп нәрсә аны мактарга була. Ә шунда да карамастан бу махровый нәрсә дип әйтәләр инде ул. Ул шул махровый кем инде менә белмим. Үзегез инде бер шул теге табыгыз анарга эпитет инде. Әй, эпитет ул ни? Тагы шундый нинди кеше инде ул. Вот. Шунда инде ул рөхсәт биргән. Алар теге урамга Хрущева на колбасу дип шундый плакат белән чыккач, рөхсәт биргән атырга, аларны атып инде асфальтка каннарын хата юа алмагач, э, асфальтны теге өстеннән теге шушыны менә юлны өстеннән асфальт белән укладчик теге бар бит асфальт. Гудронмы нәрсәме инде шул асфальт белән өстеннән явып куйганнар да инде шулай. Ни каток белән күрмәсеннәр нәрсә дип. Менә сиңа ач халык тора нәрсә белән аерыла? Капиталист, а, бәрдән дә кул, кул куйдырып алганнар кагаз. Э, ул нәрсә инде мад, нәрсә информацияне информация матбугат инде печать инде информация белән нәрсә дип әйтәләр уртаклашмыйм дип кул куйганнар һәркайсы шул аны а чит илдә булса андый нәрсә эй ул вакытта инде иртәдән кичкә кадәр телевидение күрсәтер бөтен каналлар бөтен газет тулы менә империалистик илләрдә Халыкны кол итеп тоталар, алар чыкканнар рабочийлар, эшчеләр сорап ашарга, мескеннәр, аларны атканнар, кан койганнар дип, бер атна шунда шу булып торыр, шу шунда. Шулап торырлар. Ә үзләрендә шул ук э, андый нәрсәне тыеп, менә шуны әйтәсе килә. Ул менә кем бәхәсләшергә ярата, Шуны белә микән, шул андый менә шул белем бар микән аларда шундый менә шул шундый булган хәлләр хакында? Ул ник менә Хрущев әйтмәгән, без гаепле, андагы җитәкчеләр гаепле, э, без э, үтен, гафу үтенәбез, һәркайсына менә ярдәм итәбез, шулай шулай дип. Алар инде Мәскәүдән сораган да, Мәскәү әйтә, ата бирегез дип, халык күтәрер. Чөнки алар күтәрсә, алар тимәсә, бүтән шәһәрләрдә дә халык бәлки күтәрелергә мөмкинлек булган. Шуңа күрә ул куркып, Тегеләрне атканнар инде. Вот. Шуны әйтергә әйтәсем килгән әле. Безнең авылда, кибеттә әйтерсез, Ит сатылдымы? Юк. Сөт сатылдымы? Юк. Каймак сатылдымы? Юк. Май сатылдымы? Юк. Тагын нәрсә инде? Ну, булса ипи шул. Каткан конфетлар. Нәрсә инде? Печенье. Авылда кибеттә бер нәрсә юньле булмыйдыр. Менә киләләр алар теге, минемчә ул теге мәктәптә бездә укыттылар укытучылар. Алар мескеннәр, аларга юньләп бирмәгәннәрдер. Алар ачлы-туклы теге авылның ашханасында совхозның шуны аша бирделәр инде. Ә мәсәлән, кем сыер тотмады, ул ачлы-туклы торды. Шуңа күрә күбесе сарык тотырга кирәк, сыер тотырга кирәк, сыерны савырга кирәк, печән совхоздан яздырып алырга кирәк. Вот, салам, шуны менә ашатып кышлап чыга, шуннан җәй көне далага җибәрә. Шуны әйтәсем килә. Ул укытучылар, алар инде шундый авыр хәлдә булды, катлаулы. Безне менә гади кешеләр кебек. Ә чабаннар инде бераз шул менә бераз әйтсә гади дисә түгел дисә дә була, чөнки алар кәҗә үзләренең кәҗәләрендә арасында сарыгын тоттылар. Совхоздан печән алып кайтып, силос алып кайтып, кыш көнне шуны ашатып, үзенең кәҗә сарыгын да ашаттылар алар. Шулай ит кыш көнне сугым суеп, сыермы, үгезме суеп ашап тордылар кыш көнне. Ә менә мәктәптәге укытучылар ачлы-туклы яшәде. Ә кем яхшы яшәде? Әйткән бер вакытта бер видеода. Югары белемле специалистлар анда күп. Главный агроном, главный зоотехник, главный механик, главный ветврач. Кем генә юк анда? Завгар, прораб, күп-күп эшләр, главный инженер. Район үзәгеннән килсә берсе, мәсәлән, райкомнанмы, райисполкомнан, алар инде ит алып китәләр. Хатта аларга инде көз көнне яшелчә дә яздырып бирәләр складтан. Безгә инде халыкка нәрсә әле, простолюдинам дип әйтәләр урысча, көз көнне инде карбыз яздыралар, мәсәлән. Кәбестә юк, карбыз яздыралар. Алманы мин күрмәдем, алманы үзләре өләшеп калганнар инде, безнең совхоз бакчасында үсәдер ул. Карбыз шул ләгәдер. Әйе, ни, помидор, помидор үстерәләр. Кыяр истә калмады, а помидор. Помидор яздырып әле исемдә, без теге мәктәптән кайтабыз да каймак белән шул помидорны салат ясап тамак туйдырадыр, шул помидор яздыралар икенче көнне. Ә калган вакытта нәрсә ул? Кыш көнне бер вакытта тик килде Польшадан алмалар, җәй көнне бер Сабантуйга лимонад, кыш көнне бер генә мороженое килде. Все, бетте. Менә шундый безне яраттылар авылларны шул вакытта. Авылдан имеп кенә яттылар. Алар не местность не паспортизована дип кагаз бирәләр сельсоветтан справка кайсыларына ул вакытта, мәсәлән. Ә соңыдан инде күрдегезме, халык шәһәргә качты, чөнки авылда авыр булды, тормыш авыр. Шуңа күрә инде хөкүмәт баш ватты, ничек анда Сталин чорында каты тоттылар бит, чыгармадылар, ә инде паспортлар бирә башлагач, шуңа күрә Брежнев чорында аптырадылар, чөнки нефть хакы үсте. Шуңа күрә дөньяда, шуңа күрә шул нефть акчасына бераз яшәп калдылар инде. Ә Афганистанга без керткәч 79 елны безнең солдатларны, шуннан соң Америка мусульман илләре белән сөйләште, гарәп илләре белән, теге нефть табучы шулар белән сөйләште дә, демпинг ясадылар, нефтьнең хакын төшерделәр, бик күп нефть сата башладылар, нефтьнең хакы төште дә, шуннан соң теге, чөнки мусульман илләре монарга ачу килеп Советлар Союзына, мусульманның иленә кердең дип, шулай Олимпиадага бик күп илләр килмәде 1980 елны. Шуңа күрә 85 84 елны Америкага да безнекеләр соцлагерьдан бармадылар, ә 80 елны тегеләр дә килмәделәр Олимпиадага. Без университетта укыган чакта шунда продовольственная программа. Мин сөйләсәм берәүгә, Америкада шулай, мәсәлән, компартияме, нәрсәме кабул итсә шундый программа, адәм көлкесе. А бездә продовольственная программа до 1985 90 и вплоть до 2000 года дип чыккан шундый программа халыкны тукландырырга. Тукландылармы, тукландырдылармы, юкмы, менә үзегез инде беләсез аны. Хәтта бездә университетта ашханада ит тә юньләп күрмидер. Менә заводларга мин язырга барган идем, газет өчен язырга шунда. Шунда заводларда тавык беренче блюдо урысча әйтмешли, икенче тавык буладыр. А шәһәрдә тавык сатылмады, дефицит, бик зур дефицит. Новочеркасскны куркканнар да, шуңа күрә тавык ичмасам ашатканнар заводта. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.